благодарности благотворителям акции. Мектепке жиынырга ярдәм ит хәйрия чарасы быел да малайлар кызларны сөендерде. Тормышларындагы зур вакыйга белән балаларны район башлыгы тәбрикләде. В этом году 420 детей идут в первый класс. Из них 88 получат сегодня, значит, школьный портфель. 14 детей семей участников специальной военной операции. Дети, добрый путь. Сегодня получите, порадуйтесь, привыкайте к этим портфелям. Районда быел тәүге тапкыр мәктәп бусагасын 420 бала атлап керәчәк. Хәйрия акциясе буенча 88 бала мәктәп портфеле алды. Әтиләре махсус хәрби операциядә катнашучы 14 балага да букчалар тапшырылды. Гаиләләр иңенә төшкән авырлыкны биразга гына булса да җиңеләйтү өчен матди ярдәм күрсәткән кешеләрнең барысына да рәхмәтле әтияниләр. Бәйрәмгә килгән сабыйлар исә мәктәпкә укырга керүнең тормыштагы зур шатлыклы вакыйга икәнен төшенделәр. Адилә Брханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре.